Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Милли тарихыбызга, милләтебезнең үткәненә багышланган әңгәмәләр циклын яңадан башлап җибәрәбез. Һәм мин студиябезгә килгән хөрмәтле экспертларыбыз, мөхтәрәм кунакларыбызны таныштырырга ашыгам. Илнур Мидхәтуллы Миргалиев, тарих фәннәре кандидаты, Миркасым Госманов исемендәге Алтын Урда һәм татар ханлыкларын өйрәнү үзәге җитәкчесе. Фаяз Шәрип улы Хуҗин, археолог, тарих фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең мөхбир әгъзасы. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, исәнмесез? Исәнмез. Һәм әлбәттә инде бүгенге темабыз ул да булса, Болгарда ислам дине кабул ителү. Бу безнең милләттәшләребез өчен шактый кызыклы тема булыр дип уйлыйм. Исламны 922 елда кабул ителгән дип беләбез. Бу Алмыш хан исеме белән бәйледер бит инде, Фаяз абый. Һәм бу хәл ничегрәк булды икән? Илнур, сездән сорыйм. Менә Урта Идел территориясына болгарлар берничә этапта күчеп килгәнлеге турында аңлашыла. Һәм алар күчеп килгәннәр менә Кавказ буйларыннан, Кара диңгез буйларыннан. Анда инде борынгы теге дәүләт традицияләре белән килгән, ул кабиләләр килгән һәм монда беренче чираттан ук алар дәүләтне корып җибәрәләр. Һәм менә берничә ул вакытта Европа тарихында да тәэсир иткән болгарлар белән бәйле күренешләр, ул әйтик, Көнчыгыш венгрларның күчеп китүе бик ихтимал болгарлар белән дә бәйле. Һәм монда дәүләт кора башлагач, алар димәк ки аңлаганнар дәүләтне тагын да көчләндерер өчен ниндидер бер башка этапка күчәргә кирәк. Һәм менә ул этапларның берсе инде әлбәттә бердәм дин кабул итү, ул ислам динендә алар тукталалар. Һәм бу вакыйга бик кызык, чөнки бу тирәләрдә ислам памятниклары юк, ислам үзе бик юк, бәлки мөселманнар йөргәндер, әмма юк. Һәм ислам җирләреннән дә ерактарак тора. Әмма шуңа күрәмәстән бу болгарлар кабул итәләр ислам динен. Һәм менә тарихта әйтелә инде Идел болгары Хазар каганлыгының кул астында булган, шуңа күрә болгарлар беренче түгел, Караханилар беренче, яда Хазарлар беренче дигән мәгънәдә әйтелә инде. Юк, болгарлар беренче, чөнки мәсәлән Хазарлар алар сугыштан соң мәҗбүр булалар исламны кабул итәргә, Марван белән сугышып. Бөтен Хазар дәүләте моны кабул итми, соңыннан яһүдилек диненә күчә. Караханилар 960-та кабул итә. Болгарлар нәкъ менә Хазарларга каршы тору, дәүләтне көчләндерү, үзләре хәл иткән бер мәсьәлә булган өчен, күренә инде болгарларның бәйсез кабул ителгән бер карар була. Шуңа күрә әлбәттә Идел болгары ул беренче төрки дәүләт үз теләге белән дәүләт дәрәҗәсендә рәсми итеп дин кабул иткән. Аннары менә Фаяз абый шунысын да ишетергә туры килә. 922 елга кадәр дә Болгар мәмләкәтендә мәчетләр һәм мәдрәсәләр эшләп торган дип яза кайбер сәяхәтчеләр. Менә бу бәхәсле фикер дип әйтәсем килә, кемдер аңа каршы төшә, ничек алай булсын инде дип. Дөресе ничек? Ул хәзер бер дә бәхәсле фикер түгел, элегрәк төрле фикерләр булды, каршылыклы. Чыннан да 922 елда, менә хәзер фәндә урнашкан фикер инде ул. 922 елда ислам динен кабул итү булмый, ислам дәүләтен Багдад алдында, бөтен мөселман дөньясы алдында рәсми дәүләт итеп күрсәтү. Ул шулай итеп таныла да. Иң беренче ислам дине белән кашан танышканнар безнең болгар бабаларыбыз, Илнур дөрес әйтте, Хәзәр каганлыгында. Хәзәр сугышлары бар. Узак дәвам иткән ул 7-нче гасырның ахырынан башланып, 8-нче гасырның менә 737 ел дип әйттегез бит, шул елга тикле. Беренчедән, әле 737 елга тикле мөмкин болгарлар Хәзәр каганатының төп халкы хәзәрләр түгел, аланнар һәм болгарлар. Болгарлар таныш булган булырга тиеш, чөнки сугыш вакытында әсир алалар. Менә бу әсирләр алар мөселман динендә була, һәм әкренләп шулай итеп танышып китәләр дә. 737 елда инде гарәпләр Хәзәр каганатын җиңгәч, дин кабул ителә. Рәсми рәвештә әйтергә кирәк, шатланып кабул итә Хәзәр каганы. Аның бер генә сорауы була, ике сорау. Без җүнәп белмибез исламны, сез безгә белгән кешеләр, белгән дин әһелләрен җибәрерсез инде. Һәм икенчесе, ашау ягында без ишеттек, менә теге хәләл ризык кына ашарга, ул нәрсә фәлән тигән шундый сорау теркәлеп калган тарихта. Аннан соң, шул Хәзәр каганлыгы чоры.
дин гарәпләрдән генә түгел, хәзәр каганлыгына, Урта Азиядан да күчкән. Чөнки 824-825 елларда хәлифә Мә'мун вакытында Урта Азиядан Хәзәргә һөҗүм ясыйлар, Хәзәр җиңелә һәм бик күп кешеләр күчеп килә шул вакытта Урта Азиядан. Аның хәтта археологик эзләре сакланып калган. Урта Азиядан күчкән мөселманнарның, менә ул тандырлар дигән нәрсә безнең якта юк бит, Урта Азиядан килгән нәрсә ул Хәзәр кагатында табыла. Аннан соң инде әкренләп менә Илнур әйтеп китте, теге берничә дулкын була бит болгарларның күчүе. Һәм менә ул кем Ибн Рустә үзенең 902 елда, 908 елда язган китабында инде әйтә, мөселманнарның хәтта авылларда, болгарларның хәтта авылларда аларның мәчетләре бар ди. Һәр мәчет каршында начальное училище дип тәрҗемә итәләр инде. Мәдрәсә, мәктәпләр булган. Һәм анда укыту булган инде. Күрәсез, менә бу 922 елга безнең болгарлар инде әзерлекле булып килгәннәр. Ислам диненә килгән вакытта Россиядә Владимир князьның да бит инде мөселман илләренә илчеләр җибәргәнен беләбез. Бу хакта хәтта мультфильмнарга кадәр төшерделәр инде. Ни өчен соң Россиядә ислам дине кирип китә алмаган икән? Менә болгарлар шулай кызык тарих аларның. Менә Ибн Фатлан язуында күрәбез, болгарның Элтебер князь дип әйтә алабыз инде. Ул хат язганда безгә факихларны да җибәрегез ди. Менә Фаяз абый әйтте, монда инде болгарлар исламда тырышып өйрәнгәннәр. Бик тиз арада менә болгар дәүләтендә галимнәр җитешә башлый. Аның янында теге динне тарату миссиясе барлыкка килә. Болгарлар менә күрше буртаслар белән сугыша башлыйлар. Ние? Исламга кертер өчен. Шуннан соң көнчыгыш венгрлар менә Фаяз абый әйткән Башгар, алар белән аларны үз кул тәэсирләрендә тоталар. Һәм 13-нче гасырга кадәрле, менә ул Монгол ялларына кадәрле тәэсирләрендә тоталар. Аның өстенә аларны мөселманлаштыра башлыйлар. Менә ул шиялик культурасы беренче өлешләре. Мөселман тәэсире бик көчле. Һәм алар урыс дәүләтенә дә тәкъдим ясыйлар, исламны кабул итегез дип. Урыс дәүләте хәтта бүгенге тел белән әйтсәк инде комиссия кора, килеп тикшерәләр бу ислам динен. Аларга ул бераз ошамаган яклары була. Шу ярамый икән, ул вакытта урыс дәүләте дигән бүгенге урыс дип кенә этник төшенергә ярамый. Ул вакытта викинглар башында торган норманнар килгәннәр. Алар инде беләсез, зур пирлар яратканнар, күп хатын кызлар яратканнар, бәйрәмнәр яратканнар. Менә Византиядә алар моны күрәләр дә, матурлык, якын иде дип әйтәләр. Шул вакытта урыс дәүләтендә урыс менә беренче Киев Русының башлыклары Каган сүзен йөрткән, ислам кергән инде анда, шлемнарда, менә башка нидә материал культурада күрәбез. Алар чынлап та ислам белән танышкан, әмма дәүләт дәрәҗәсендә кабул итү була алмаган. Менә кызык факт. Аннан соң шунда әйтергә кирәк. Менталитет безнең. Болгарлар бит көнчыгыш халкы. Көнчыгыштан килгәнбез без. Алар Урта Азия белән бик нык бәйләнгән булганнар. Безнең телләр бик якын. Аннан соң гел күрешеп торабыз без. Безнең турында сәүдә белән, анда 8-нче гасырда Урта Азиядә инде мөселман дине чәчәк аткан әйтергә кирәк. Монда килгәннәр алар мөселманнар безгә. Әлбәттә алар белән бергә бәйләнештә булып, багланышта булып, ислам динен кабул итү бер дә Хәзәрләрдә бит булган Яһуди дине. Ул вакытта анда кабул итмәгәннәр. Алар хәзәрләр белән болгарлар арасында бераз тарткалыш булган инде, әлбәттә, шуңа күрә күрше белән ул динне кабул итсәң, син бөтенләй алардан бәйлелеккә эләгәсең формасында. Шуңа күрә ислам дине Аллаһка шөкер әйтергә кирәк. Хәзердә безгә хезмәт итә. Без аны ул турыда әле сөйләшербез. Менә Ибн Фадланың делегациясендә сәхабәләр булганмы, Илнур әфәнде? 3 сәхабә дип сөйләшәбез бит инде, мәчетендә ачтык менә Чувашстан Республикасында. Абдурахман Кыйсы дип сөйләшәбез. Беренчедән әйтергә кирәк, Ибн Фатлан 922 ел инде
2 гасыр тирәсе вакыт үткән, 2 гасыр вакытта сахабә, табиин, тәбә табиин дәрәҗәсендә дә килә алмый, теге вакыт буенча караганда. Һәм барыбер менә болгарлардан алда Урта Идел ул халыклар күчешендә дә теге бер үткән территория булып кабул ителсә дә, монда бер дәүләт юк барыбер. Ул бит ислам миссионерлары килергә тиеш беренче чиракта кем белән кайда килеп була. Теге дәүләт системасы булмаган җирдә авыр аның калуы. Шуңа күрә монда килгәннәре белмим авыр мәсьәлә, әмма сахаба әфәнделәребез алар бит йөрмәгән җир калмаган, төрле сорау булырга мөмкин. Ә менә бу әйткән мифлар инде алар шынында 17-нче гасырда халык арасында тарала башлый. Ни өчен 17-нче гасырда менә Казан ханлыгы җимерелгәннән соң бик татарлар теге артка ташланла, элитасы кырылып бетә, аның яза белгәннәре. 17-нче гасырда кинәт кенә тагын татар күтәрелә башлый. Менә мираска дә карасак та, шагыйрьләр барлыкка килә. Һәм шунысын әйтергә кирәк, алар матур язалар, матур ниле. Менә 17-нче гасыр ул теге күп булмыйлар әле, әмма шул вакытта ук дәфтәр ишенгезнәмә барлыкка килә, үз татар тарихын аңлату. Болгар белән дә аңлата, киң итеп аңлата. Ул вакыттагы интеллектуаллар тарих чыганаклары кызганычка каршы күп булмаса да, әмма күрәбез ки, алар кызыксынганнар, халыкны уятырга, халыкка тарихны җиткерергә тырышканнар. Һәм әлбәттә мифлар ашады. Мифны да үзләре уйлап чыгармагандыр инде, ул халык арасында булгандыр теге ислами мифлар дип әйтелгәндә. Менә археологик җәһәттән Фаяз абый, ниндидер дәлилләр, ядкәрләр бармы? Бая телгә киткән күп. Менә искәште Әл-Хәзәр каганлыгында да әйме элек аның турында артык сөйләмиләр иде. Каберләр табалар, зияратлар табалар, мөселман зияратлары, аларны я алтын урда чоры белән бәйлиләр. Шул Үзбәк хан вакытында таралмаган микән ислам дине формасында. Ягъни монда бу каберләр Хәзәр каганлыгына түгел, алтын урда чорына карап бәйләнеп каралдылар. Аннан соң күбрәк казый башлагач инде билгеле булды. Кабер, аның өстендә 10-нчы гасыр кабере, аның өстендә тагын да соңгыраклар формасында. Ягъни менә бу каберләр туры килә 9-нчы гасырга. 8-нче әле бик теге сорау астында, 9-нчы гасырда инде мөселман зиратлары бар Хәзәр каганлыгында. Дон буйларында, Азов буйларында. Ә бездә инде беренчедән электә хәзердә яш килеп чыга билгеле гарәп язулары. Гарәп язулары кәгазьдә булган, алар сакланмаган әлбәттә, әмма кайсы гына теге мен әйткән идем инде, үрчек башларым анда теге башка төрле археологик әйберләр анда гарәпчә язулар килеп чыга. Менә бу Изакта әйтергә кирәк. Аннан соң алып карагыз мәчет. 10-нчы гасыр башында салынган мәчет биләрнең үзәгендә ул казып тикшерелде. Аннан соң әлбәттә инде кашанрак кабул итә башлаганнар исламны дигән сорауга җавап бирү өчен археологлар безнең биләрдә дә, Болгарда да беренче чиратта каберләрен тикшерәләр. Күм юласы бөтенләй икенче төрле. Алай гына түгел, элек казылган менә мәҗүсилек шуры белән бәйләнгән, 8-нче, 9-нчы гасыр белән бәйләнгән Олы Тархан каберлеге, анда гел мәҗүси каберләр генә дип килә идек без элек. Әйберсез каберләр очраса, бу таланган соңгы вакытта эзләп шунда талап тергәннәр формасында әйтә идек. Юк, таланган түгел, ул әйберсез күмелгән каберләр, алар мөселманнарныкы. Танкиевкада шундый ук нәрсә. Һәм инде биләрдә махсус Елена Халикова дигән археолог тикшерде, һәм 10-нчы гасырда инде юк, 10-нчы гасырда гомумән мәҗүси ләр тарафыннан күмелгән кешеләр. Аннан соң нәрсә шаккаттыра безне? Бик тиз тарала мөселманлык бездә. Әзер булганнар, әйттем бит, тиз тарала. Шуңа күрә инде 11-нче гасырда анда мәҗүсилекнең изе дә юк дип килә идек. Соңгы вакытларда чыга башлады. Менә шул Башкортстан территориясендә, Минзәлә районында, көнчыгыш якларда, шәйлек культурасы таралган җирләрдә
мөселман каберлеге, әмма эзләре бар мәҗүсилекнең әйберләр салынган анда. Аннан соң кайбер рәүләр әйтә, менә святилище, шундый изге урыннар булган инде, тәңричелектән калган, мәҗүсилектән калган диләр. Аларны без тикшереп карадык яңадан, аларның бернинди изге урыннары юк, ул мәҗүсилек белән бәйләнгән. Теге чыннан да мәҗүсилекнең калдыкларына килгәндә, biz şulay дип аңлатабыз. Болгарларны яшәмәгән бит безнең ниде. Һаман килеп торганнар, үзенә тартып торган, югары үскән дәүләт, Удмуртлардан да килгәннәр, элекке Удмуртларның бабалары инде Пермь якларыннан да килгәннәр, фин-угор халыклары. Һәм алар тиз генә бит мөселманны кабул итә алмыйлар. Кабул иткән чиракта да үзләренең диннәрен бераз әле кертеп җибәрәләр. Шуңа күрә әйтә алабыз инде 10нчы гасырның урталарынан башлап, без тулысынча мөселман дәүләте. Тулайым алганда менә иң кызыклы сорауга килеп җиттек. Ислам дине белән бергә безнең төбәгебезгә, Болгар мәмләкәтенә тулы бер цивилизация килгән дип саныйм мин. Менә шул турыда сөйләп узыйк әле. Бу инде дин дә, язу да, мәгърифәтчелек тә, дөньяга караш та барызадыр дип уйлыйм. Менә шунлап та цивилизация буларак дип кабул итәргә кирәк. Уникальлыгы аның менә бит мөселман дәүләтләре күп әйтик. Ни өчен уникальсың? Чөнки узак вакытлар, ягъни 14нче гасырның уртасына кадәрле, менә ул бер утрау булып торган Идел Болгары бу тирәктә. Көнчыгыш кыпчаклар менә 12-13тәләр исламлаша башлый, әмма башлый гына әле. Болгар шынында монда галимнәр җитештерә башлый, тирәккә исламны тарата башлый, газават эшли башлый, ягъни дәүләт дәрәҗәсендә сугышып башкаларны да дингә китерә, яда аңлата, аңламаса, әйтегез каләм акыллыларга ни белән каләм белән, аңламаганнарга кылыч белән дип теге. Бу дәүләтнең бер бөтен дәүләтләр шуның белән шөгыльләнгән. Чөнки бер экономик мәсьәләдә ул ганимәт мәсьәләсе, менә аның гаскәрендә шуңа тоталган. Соңыннан менә Алтын Урда барлыкка килгәч, әйтик тирәк Крымга кадәрле ислам таратыла башлый. Бик тиз шул ук вакытта менә Алтын Урдада да шап катарлык бик тиз арада ислам тарала. Юкса бит күчмәннәр каршы тора, менә алар исламга керсә дә үз Фаяз абый әйткәнчә, менә алар бит саклый үз мәҗүсилек теге традицияларын. Ни өчен булай тиз тарала? Чөнки димәк таратырга кеше кирәк. Әгәр дә аны без тик Хорезм, Урта Азия белән генә, яда Гарәп илләреннән, Анатолиядән килгән галимнәре белән генә бәйләсәк, ул дөрес булмый. Чөнки ул галим генә була ала, күп кешене китереп булмый. Димәк ки, монда ниндидер синең җирләрдә утрак тормышта динне тарата алган халыклар кирәк. Менә ул халыклар арасында ике халык туры килә, берсе Идел болгарлары, икенчесе Хорезм. Аннан соң өченче әлбәттә читтән килгәннәр. Аннан соң менә бик тиз арада Идел Болгарында шәһәрләр барлыкка килә. Шәһәр нәрсә дигән сүз? Шәһәр халкы менә крестьян авылдагы көннең буе эшли, анарга китап язу өчен вакыт юк дип әйтегәме? Шәһәрдә ул буш теге куштырнага өчен буш вакытлы кешеләр барлыкка килә. Ягъни бу әйберләр белән шөгыльләнгән. Аннан соң мәдрәсәләр ул нәрсә? Анда бит кеше үзен тик баланы гына алып үстерми. Менә мәдрәсә дигәндә инде Крымдагыны, мәсәлән, карасак, Анатолиядә карасак, галим янында 4-5 яраны бар. Укучысы, ул аларны шул кадәрле яхшы итеп дингә өйрәтә, соңыннан җибәрә төрле җиргә. Алар анда көне-төне теге суфи дәрәҗәсендә, суфи булып динне өйрәнәләр. Менә ислам дөньясы да бу әйберләрне күрәбез. Шул ук очракта Идел Болгарында да моны күрәбез. Һәм менә Фаяз абый әйткәнчә, авылларына кадәрле бар. Димәк ки, бу теге галим җитештерү потенциалы, менә бу элита, акыллы элита дип әйтгәндәйме, ул зур дәрәҗәдә була. Ягъни исламны гына кабул итмәй, исламны монда үстерү дәрәҗәсендә эш итә. Соңыннан да Алтын Урда корылганнан соң да менә Болгарда үскән галимнәр китеп мәмлүк дәүләтендә шундук мөдәррис була башлыйлар, укытучы булалар. Төшенә аласызмы, халифат дәүләтенә, ул вакытта мәмлүк дәүләте халифат китеп, анда иң зур галим булып, хәзер дә бит менә иң яхшы университетлар бөтен тирәктән галимнәрне җыя, ул вакытта да шундый хәл булган. Ягъни Болгар үз шундый дәрәҗәсен нәкъ менә теге төпле, тирән нәрсәдә дәүләт өчен. Ул әлбәттә цивилизация ниндидер кызык булсаң, тик гади генә теге халык мәгънәсендә түгел, потенциаллы халык булырга тиеш. Болгар менә моны утыртып җибәргән. Тагын бер генә нәрсә өстәмәкче булам. Галимнәр дигәннән, бездәге мәдрәсәне битергәннән соң бит аларны җибәргәннәр Урта Азияга һәм гомумән Шәрык илләренә.
повышениега алар чын галим булып үскәннәр, анда шулар арасыннан берсен генә, алар күп, берсен генә әйтеп китәм. Медицина галимнәре, табиблар бездә бик күп булган, әйме Әхмәт Булгари Әфганстанда шул тикле аның дәрәҗәсе булган ки, аны хәзер дә онытмыйлар. 1970 елларда аңа Булгарига төрбә ясап куйдылар. Һәйкәл әйтергә кирәк. Менә Булгар чорыннан калган галимне хәзер дә онытмыйлар. Менә шул тикле күрәсен көчле табиб булган ул. Инде менә бу без сөйләгән барлык әйберләрне, менә бу ислам мирасын, ядкәрләрне без Болгар музей тыюлыгында күрә алабыздыр дип уйлыйм. Алар анда системага салып куелган бит инде. Әлбәттә. Миңа анда Болгар цивилизациясы музейы бит чыннан да. Цивилизация бик яхшы күрсәтелгән. Болгар цивилизациясы бу шурында барырга килми, шуңа күрә ул хуннар чорыннан ук, төркиләр чорыннан ук башлана. Алтын Урданда үз эшенә ала ул, Казан ханлыгында үз эшенә ала. Анда нәрсәләр, аннан соң тагын бер эштәмә музей бар бит анда, медицина музее, табиблар музее, әйме. Анда бит шулай күрсәтелә инде. Әгәр дә цивилизациялы алдынгы дәүләт булмаса, мондый дәрәҗәгә ирешкән булмас иде. Әленди менә биләрне Казанда баштан аңлап та җиткермәдек. Пиала. Пиаладан химик приборлар эшләгәннәр. Һәм без бер мастерның әйтергә кирәк, галимнең лабораториясын таптык. Ул төрле юк бар нәрсәдән, мәсәлән тимердән ничек алтын ясарга кирәк. Алхимик дип йөртәбез инде без аларны, әйме. Алхимикның лабораториясын таптык. Пробиркалар да бар, аның башка төрле аламбик дип атала торган, суны чистарта торган дистилляционный аппарат табылды. Шундый ук нәрсәләр Болгарда да бар. Менә шуларның бөтенсен бергә җыйсаң, әйме, беренчедән Болгар цивилизациясын нинди икәнен үз күзең белән күрә аласың. Әле кулгалеләрдән башка да, анысы башка тема инде аның, әйме. Аннан соң башка менә химия фәне үскән, чөнки химиясыз мөмкин түгел, математика үскән, архитектура әлбәттә нинди корылмалар килеп чыга әле Булгарга, Болгар чорында, ягъни монголларга кадәр чорда. Менә шуларның бөтенесе бар. Шуңа күрә аны күргән кешеләр бит бөтенесе шаккатып кайталар. Шаккатып кайталар. Алар андый нәрсәгә әзер түгел иде әле. Безнең Булгарда бит ничә ел яшәп килдек, кичкенә генә музей. Кытай хатынының башлары алып сату да бит бөтен дөнья белән бар. Әлбәттә шулай. Анда Кытайдан, менә ул Ширак Холмслар, әйме, Римнан. Үзебездә башлыйбыз, башлыча инде Урта Азиядан килгән нәрсәләр, калын шундый стеналы нәрсәләр, анда химик терекмеш саклаганнар, дарулар төрле тиз эш атырган. Бу шул кадәр кызыклы тема, без инде алдагы темаларның теге материалына кирмигәле, алар шул тапшыруларга калсын. Иншалла тапшыруларыбыз алга таба да дәвам итәчәк. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүгенге тапшыруыбыз шуның белән төгәлләнеп килә. Студиябездә кунакта Миргасим Госманов исемендәге Алтын Урда һәм татар ханлыкларын өйрәнү үзәге җитәкчесе Илнур Миргалиев һәм археолог, тарих фәннәре докторы Фаяз Хуҗин булды. Алар белән саубуллашабыз. Бергә булыйк, татар икәнебезне белеп яшик.